Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Интернет рекламасы маркировкалау кемнәргә кагылыр? Бөгелмәдә чиста уеннар узды. Бәркәт авылының мәктәбенә 100 ел. Кичә 24 сентябрьдә 16 сәгать 57 минутта Рус Акташ авылында янгын чыга. Никитин урамына килгән коткаручылар 15 квадрат метр мәйданда янган мунчаны сүндерәләр. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Беренчел мәгълүматлар буенча янгынга электр җайланмаларын кулланудагы хилафлыклар сәбәпче булган. Аңа кадәр 23 сентябрьдә 01 номерына Яңа Кәшир авылындагы янгын хакында хәбәр килеп ирешә. Анда да мунча яна. Шулай ук электр шелтәреннән чыккан ут мунча түбәсенә һәм эшенә зыян салган. Янгынга каршы көрәшчеләр ут белән эш иткәндә сак булырга чакыра. Дәвам итәбез. Рекламаны кем билгеләргә тиеш? Әлмәттә технопарк булдыру мөмкинме? Бу һәм башка күп кенә темалар Әлмәт районы башлыгы һәм белгечләр белән халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә узган очрашуда күтәрелде. Тулырак алдагы материалда. Очрашуда ике мөһим тема күтәрелә. Аларның берсе реклама турында яңа закон һәм социаль эшкуарлык. Аларны бизнеска ярдәм итү чаралары буенча эксперт җентекләп ачачак. Эльвира Фассахова үзенең чыгышын интернет рекламасы маркировкалау турындагы законны аңлатудан башлады. Вы знаете, что нам теперь нужно маркировать интернет-рекламу. Маркировка – это присвоение каждому креативу определенного токена. Токен – это числовое, символьное как. Ул төп төшенчәләр белән таныштырды һәм штрафтан качу өчен закон буенча реклама агентлыклары, фрилансерлар, реклама бирүчеләр, реклама таратучылар һәм реклама системалары рекламаны маркировкаларга тиеш дип аңлатты. Очрашуда район башлыгы Тимур Нагуманов та катнашты. Очрашуның бу өлеше сорау-җавап форматында узды. Вопрос-ответы самый важный, мне кажется, формат общения. И не на все вопросы сходу я могу сразу сказать ответим, но все возьмем в работу обязательно и скажем уже дальше персонально, индивидуально отработаем. Харис Мөхәммәтшин Әлмәт шәһәрендә технопарк булдыру мәсьәләсе борчыды. Надо производить то, что никто не производит. То есть изобретение реализовано. Для этого необходимо что сделать? Нам нужно создать технопарк, и не такой просто как помещение для аренды, а вот со своим фондом. Тимур Нагуманов аңлатканча, бу муниципаль дәрәҗәдә генә мөмкин түгел, чөнки республикабызда бюджет кодексы бар. Если есть конкретные какие-то форматы, идеи, тут надо понять, о чем речь идет. Может быть, нам какой-то мини-инкубатор свой придумать. Очрашу барышында туган һәм өстәмә эшкәртүне таләп итүче барлык сораулар конкрет вәкаләтле белгечләргә юнәлтелде. Алсу Нуриева, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Ширмешән районында Бәркәт авылы урта мәктәбенең 100 еллыгын бәйрәм иттеләр. Үз эшенә 1 гасырлык тарихны алган бу мәктәптә 14 директор эшләгән. Шул дәвердә 3000 бала укып чыгып тормышта үз юлларын тапкан зур кешеләр булган. Тантанада Рәдифә Нагманова булып кайтты. Саллы тарихы булган Бәркәттә авылында әле Совет чоры урнашканчы вакытта инде 3 мәхәллә булган һәм һәр мәхәлләнең үз мәдрәсәсе булган. Ул вакытта биредә 400-гә кадәр ир бала гына укыган. Инде Совет чорында нигез салган авыл мәктәбе бүген үзенең 100 еллыгын үзенең укучылары һәм данлыклы шәхесләре белән бергәләп бәйрәм итте. Әйләнәдә гөлләр, тормыш якты. Бәйрәм хисе бүген күңелдә. Туган көнең белән мәктәбем дип горурлана һәр кем мөкендә. Сентябрьнең 1 булмаса да бүген Бәркәттә авылы урта мәктәбенә җыелган һәр кешенең тәүге катышучы мәктәп бусагасын атлап кергәнен искә ала. Төрле яшьтәге бу апа-абыйлар туган мәктәбенә җыелуларның сәбәбе дә саллы. Өлгергәнлек аттестаты алып зур юлга озаткан мәктәпләре оешканга 1 гасыр вакыт узган. Шул дәвердә биредә 3000 бала белем алып зур тормыш юлына аяк баскан. Журналист Расим Апа, Фәрит Максумов, лейтенант, Фәрит абый, доктор медицинских наук. Мәктәп директоры Рашид Агыйнванов кунакларны белем йортының данлыклы укучылары белән таныштыра. Араларында медицина, мәгариф фәннәре галимнәре, данлыклы авыл хуҗалыгы, эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре, сәясәтчеләр бар. Аларның барысы да авыл мәдәният йортында узган тантана барышында искә алдылар. Бүген Ширмешән районы башлыгы булган Рамил Айбатов та 2 елын Бәркәт мәктәбендә укыган. Шуңа күрә ул хатирәләре белән уртаклашты, авылдашларына изге теләкләрен җиткерде. Әлбәттә, хезмәт алдынгыларына бүләкләр дә тапшырды ул. Бүләкләнүчеләр арасында Галия Хареддинова да бар. Ул биредә 36 ел башлангыч сыйныф укучыларыннан белем бирә.
100 yıllık mektep okutuvchisi, ул безнең butun яктан да иҗади үсешкә ирешә торган укытучы булырга тиештер дип уйлыйм. Менә мин үзем дә инде шушы мәктәпкә килүем белән бик шатмын. Иң беренче тәрбиячне безгә Акмезанов Баязаби бирде. Мин үземнең беренче укытучыларыма һәм хәзер менә вакытта укый торган укытучыларыма бик рәхмәтлемен. Шура котлау һәм бүләкләргә бай булды. Бирегә килгән һәркем туган мәктәбен кадерле укытучыларын рәхмәт белән искә алырга тырышты. Әлбәттә инде аерым алкышлар ветеран укытучыларга багышланды. Бүген Бәркәттә авылы мәктәбе коллективы 100 еллык күркәм гадәтләреннән лаеклы дәвам итә. Биредәге укытучылар һәм укучылар коллективы район мәктәпләре рейтингында 2нче урында. Әлбәттә, уку йортында мәктәптән тыш белем бирүгә дә зур игътибар бирелә. Рәдифә Нугманова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә мәктәп чисталык кубогы экологик турнирының 2нче чиста уеннары узды. Уенга республиканың 8 районыннан Ознакай, Әлмәт, Баулы, Бөгелмә, Лениногорск, Сорман, Ширмешән һәм Ютазы мәктәп укучылары җыелды. Бу 120 команда 500-дән артык укучы. Чиста уеннарны Айгөл Шәрәфиева күреп кайтты. Кулларында перчаткалар һәм чүп капчыклары. Көньяк-көнчыгыш территориаль зонасының чиста уеннары республиканың 8 районыннан 500-дән артык укучыны берләштерде. Бөгелмәдә экологик ярышлар инде 2нче тапкыр үткәрелә. Проект Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең алдынгылар хәрәкәте гранты ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Мы делаем так, чтобы каждый ребенок, учащийся с 5 по 11 класса всего Татарстана, смог приобщиться к проблемам экологии, к экологическому волонтерству. И первый этап турнира – это соревнования в формате чистых игр. То есть мы сегодня проводим альтернативу обычному субботнику. Команды будут соревноваться в уборке территории, получать за это баллы, и лучшие команды получат призы. Эко-волонтер Азалия Ханнанова Жәлил бистәсеннән килгән. Аларның эко-стилендәге тормыш дип исемләнгән командасы 4 кешедән тора. Кызлар барысы да җиңүгә омтыла. Бүген чиста кубокның мәктәпләре арасында без беренче булырга мөмкин. Беренчедән без монда күп бал алырга килдек һәм икенче ярышларда, икенче этапларда бу этап катнашырга бик әйбәт юнәлеш. Азалия Ханнанова өчен әтисе Илнур Ханнанов җаната. Бу гаилә өчен экология темасы 2011 елдан бирле актуаль һәм аларның яшәү рәвеше. Алар гаиләләре белән бергә агачлар утырталар, Җәлил бистәсендә чисталык өчен көрәшәләр, чүп җыялар, барлык экологик чараларда катнашалар. Экология безнең гаилә 2011 елдан бирле шөгыльләнә. Экология инде безнең гаилә эчендә, чөнки балалар элек мин булсам, хәзер балалар мине апаралар, әти, әйдә, монда эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк. Чөнки без бу әйберне бүген эшләмибез икән, иртәгә бу җир була пычрак, ямсыз. Чиста уеннар өмәсендә 1 сәгать эчендә 153 капчык чүп җыелды. Шул исәптән 43 капчык пластик, 51 капчык пыяла һәм 42 капчык катнаш чүп. Уен нәтиҗәләре буенча Бөгелмә районының ДМ командасы җиңүче исемен алды. Чиста уеннарның барлык этапларында җиңүчеләр Казанда очрашачак. 12 ноябрьдә анда квиз уздыру планлаштырылган. Анда иң көчлеләрне ачыклаячаклар. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Юбилейный спорт сарайында узган һөнәри бокс кичәсе 8 пар боксчы чыгышыннан торды. Араларында 4, 6, 10 раундтан торган очрашулар булды. Соңгысы 12 раундтан торды һәм Евразия чемпионы титулы өчен үтте. Кичәнең төп вакыйгасында Әлмәтле Виталий Петриков Көньяк Африка Республикасы вәкиле Джабулани Маккензины җиңде. Бокс өчен җан атучыларның хис кичерешләрен алдагы минутларда карагыз. Рөстәм Джумаев җаны тәне белән бокс өчен җан ата. Дуслары чыгыш ясаячак һөнәри бокс кичәсенә килмичә калуны егет күз алдына китерә дә алмый. Я болею в первую очередь за своих друзей, за Шерхана Гусейнова и за Виталия Петрикова. Мы постоянно ездим за Виталика по всей России болеть, где бы не было боев. В Москве, в Питере постоянно ездим. Это наши друзья, спортсмены. Они подают хороший пример молодежи. Они достойные ребята. Дөнья күләм чара булганга, килүчеләр арасында кумирлары булмаган җанатарлар да бар иде.
спортом увлекаемся в целом. Фанат бокса с недавних пор. Приехал на бокс посмотреть, ребят поддержать. Вообще приехали с Башкирии, болеем за красивый бой, больше так. Никого не знаем, поэтому чисто за красивый бокс. До этого я очень давно боксировал, я занимался кикбоксингом, но потом решил показать себя в боксе. Это мой дебютный бой, прошел успешно. В дальнейшем идти дальше, набирать рейтинг в профессиональном боксе и в конечном счете стать чемпионом мира, абсолютным чемпионом мира. Әлмәтле Ширхан Гусейновтан тыш Түбән Камалы бер туган Айшат һәм Эмир Басиров рингка чыкты. Татарстанлыларның барысы да җиңү яулады. Тамашачыларның күпчелеге кичәнең төп очрашуын көтә. Әлмәтле Виталий Петриковмы, Көньяк Африка Республикасыннан Джибулани Маккензима, кем Евразия чемпионы титулын алыр. Ждем Петрикова. Хороший бокс. Виталия Петрикова. Конечно же, Петрикова. Ждем с нетерпением этого боя. Думаю, будет на что посмотреть. За Виталия Петрикова, за Шерхана, за наших бойцов армейских. Поздравляем Шерхан с победой. Вообще красавчик. Молодец. Вот сейчас дальше ждем бои Виталия Петрикова. Кичәнең төп вакыйгасы Евразия чемпионы титулы өчен очрашуда Әлмәтле Виталий Петриков җиңү яулады. Бу якташыбызның 16нчы җиңүе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.